Чабата. Сәлем, дускайым. Бүген без чабата рәсеме ясарбыз. Әйт әле, синең чабата күргәнең бармы? Ак кәгазь бите, төсле карандашлар, битергечеңне ал да рәсемне ясый башлыйк. Чабаталарыбызның формасын ясыйк. Минем арттан кабатла. Ихтибарлы бул. Пөхтә итеп ясарга тырыш. Чабата бик күп халыкларда булган. Чуаш халкы да аны бик оста үргән. Чуашлар борынгыдан безнең белән янәшә яшиләр. Агач эше, чигү тегү, һөнәрчелектә бик оста халыгалар. Чабатаны җәй көне аяк, күзләрен кәвеш өстеннән кигәннәр. Аяктан төшеп калмасын өчен аякка беркетә торган баулары да булган. Әйдә, без дә шул бауларны ясап куйык. Менә шундый сызыксыз. Азагында ул бетерелгән кебек калсын. Чуаш халкында чабатаның төрләре шактый күп булган. Ешрак аны юкә кайрысыннан үргәннәр. Башка агачларның кайрысы сирәгрәк кулланылган. Юкәдән ясалган чабата кышын җылыны яхшы саклаган. Җәен аякка суларга ирек биргән. Шуңа аны бик яратып кигәннәр. Бер ел эчендә бер кеше 50ләп чабата алыштырган. Чөнки юкә чабатасы йомшак булган һәм тиз таушалган. Әйдә хәзер чабаталарыбызны матурлыйк. Аның бетерелгән бауларын һәм кырыйларын карандаш белән йөртеп чык. Чабата үрер өчен җитлеккән, әмма артык карт булмаган юкә яки карама агачын сайлаганнар. Аның каты кайрысын салдырып, астында калган курысны мунчала, чабата һәм башка кирәк-яраклар ясау өчен кулланганнар. Карама кайрысыннан ясалган чабата яхшырак саналган. Ул катырак булган, шуңа озакка чыдаган. Чабата рәсеменә аркылы-торкылы сызыклар сызыйк әле. Менә шулай бик зур булмаган шакмаклар хасил булырга тиеш. Ихтибарлы бул. Ашыкмыйча ясагач шәп чыга. Безнең зур илебездә төрле халыклар яши. Аларның уртак яклары булган төсле, айырмалы яклары да җитәрлек. Чуаш халкы татарлар белән бик якын. Безне берләштергән әйберләр дә күп. Җырларыбызда охшаш көйләр, телләребездә охшаш сүзләр бихисап. Мәсәлән, шул ук чабата сүзе чуашчада, татарчада бер төсле яңгырый. Чуаш кешесен очраткач, ыракун, ягъни хәерле көн дип исәнләшергә була. Рәсемне ясап бетергәч, чабатабызны буясак та була. Кызгылт сары яки сары төстәге карандашны куллан. Чабатаны буяганда нибары бер төс кенә кулландык. Чабата менә шундый гади, шул ук вакытта матур һәм кирәкле аяк киеме булган. Идел буенча яшәүче халыкларның оста куллары чабатаның зурысын да, кичкенәсен дә бик тиз үргән. Караңгырак крән төсең булса, эчке ягын буяп куй. Менә шулай. Рәсемебез әзер. Хәзер син чуаш халкы, аларның милли традициялары турында күбрәк беләсеңдер дип уйлыйм. Бу рәсемне минем белән ясаганга рәхмәт сиңа. Сау бул, дустым.